Салкын кыш фасылының декабрь айы безнең гаиләгә елда ыллы шатлыклар алып килә. Чөнки нәкъ шул айда 1972 елны якты дөньяга сөекле хатыным, ылы хәрефтән әниебез һәм үз баламдай яраткан киленем Абушаева Гөлфия Якуб кызы дөньяга туган. Бүген без барыбыз бергә аның ярты гасыр гомер кичергән ыллы тантанасы 50 яшьлек юбилеена җыелыштык. Дип башлаганнар сезгә багышлаган котлау сәламнәрен яраткан тормыш иптәшегез Фәрид, улларыгыз Рөстәм һәм Рафис, кайнанагыз Фатыма Якубовна. Әле кичә генә бер-беребезне яратып кавышкан идек төсле. Әйләнеп карасаң, күпме еллар узганда, юллар артта калган. Алтыным минем. Гомер барышында Аллаһ Тәгалә бар кешегә дә шатлыгын да, кайгысын да кызганмый сала. Шушы сынауларны кеше буларак үтә алсаң, бәхет дәрьясында гизү мөмкинлеге бүләк ителә. Бәлки, кадерлем яшьлек чагында синең күңелеңне ишетеп, үпкәләткән чакларымда булгандыр. Әмма берне бел, йөрәгем түрендә, күңелем күгендә һәр вакыт бары син генә булдың. Синең зур бүләгең, 3 тапкыр әти булу бәхете мизгеледә минем өчен бик кадерле. Һәр вакыт ашым пешкән, өй тирәбез матурлык, пөхтәлектә, җаным тыныч минем. Балалар да шуңа күрә мәхәббәттә үскән җимешләр булды. Барысы өчен дә зур рәхмәт сиңа, алтыным. Алда да матур юбилейларны күп каршы алыйк. Гаиләбезнең күген бүтән бер кайчан да кайгы болытлары капламасын. Мин сине бик яратам, алтыным. Кадерле әниебез, без дә әтиебезнең сүзен дәвам итеп, сиңа иң беренчедән йокысыз төннәрең, борчылу тулы көннәрең өчен, безне кайгыртып яшәгәнең өчен рәхмәт укыйбыз. Әле ярый син бар бездә. Син яшәешебезнең яме дә, ылы үрнәгебез, терәгебез дә безнең. Алда да әткәй белән бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, матур яшәсәгез иде. Без сине бик яратабыз һәм бәйрәмеңдә озын, саулыклы гомер телибез. Бәхетеңнән күпләр көнләшерлек. Һәр вакыт без булык янәшә. Каршы искән җилгә бирешмичә, шатлыкларга сөенеп, мең яшә. Кайчан кайтсак, киң күңелле, каршылыйсың ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә, синең әйткән җылы сүз белән. Юбилеең белән тәбриклибез, озын гомер теләп, иң элек. Һәр бер көнең үтсен шатлык белән, бәхетләргә генә күмелеп. Кайнана белән яшәүнең нәрсәсе яңалык инде дип уйлаучылар да булыр. Ләкин Гөлфиям кебек җылы мөнәсәбәтне күпләр кайнанасына түгел, үз әниләренә дә күрсәтмиләр, дип дәвам итә хатны Фатыма апа. Кайнанасы белән кайнатасына зур рәхмәтле ул. Һәр вакытта алар киткән чакта балалар каравылы булды. Бик нык эшчән гаиләгә килен булып төшкән кызым үзе дә сынатмады. Улларын да тәртипкә, хезмәт сөяргә өйрәтте. Билгеле, аны язмыш дигәннәре төрлечә сынады. Ылы югалтулар аша да үткәрде. Әмма ул үзенең көчле булуы аркасында, сабырлык кыла белү сәбәпле бу авырлыкларны җиңеп чыга алды. Гөлфиям гомердә минем әйткән сүземнән чыкмады. Бәлки, кайнана буларак мин артык кырыс холыклы да булганмындыр. Әмма ул гомердә миңа каршы дәшеп күңел рәнҗетмәде. Барысы белән ризалашып, бергә яшәп киләбез. Алар янәшәсендә минем дә күңел тыныч. Кечкенә оныгым кайтып килә дә, әбием дип куеныма сыенып куюы гына да ни тора. Шуңа да татлы оныкларым өчен, улымның матур яшәеше өчен зур рәхмәт сиңа, кызым. Фәритнең дә бит ирешкән биеклекләрендә синең өлешең зур. Алга табада гел бергә булып, бер-беребезне аңлашып яшәйек. Аккан сулар кебек еллар үтә. Һич туктатып булмый елларны. Бераз гына туктатасы иде, йөгәнлисе иде шуларны. Һәр ел сайын туган көннәр уза, табыннарда күңел киңлеге. 50 яшьлек гомер мени, яшәйдә тагын 50-не. Хөрмәтле Гөлфия Якубовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз.
Çeşkeye seni tingliymin, bulunlarını boylap izliymin, Söyü sirlerimni söyleymin, sensiz yaşav yemin kurmiymin. Yaratam ben seni üzülüp, okşeşkelerni biremizip, Göz yaşların görüp tanmasın. Men yaratam seni appağım, yaratam ben seni üzülüp, okşeşkelerni biremizip, Göz yaşların görüp tanmasın. Men yaratam seni appağım. Canım benim can kayım, yazmışımı sine beyliymin. Ey Xudayım min rahmetin, birgen için olu bəxitin. Yaratam ben seni üzülüp, okşeşkelerini biremizip, Göz yaşların görüp tanmasın. Men yaratam seni appağım, yaratam ben seni üzülüp, okşeşkelerini biremizip, Göz yaşların görüp tanmasın. Men yaratam seni appağım. Tutsam da bu dünyaya, Sina beyler idim yazmışını, Köp mezlesem de tabalmam, Senin gibi doğru akkışını. Yaratam ben seni üzülüp, okşeşkelerini biremizip, Göz yaşların görüp tanmasın. Men yaratam seni appağım, yaratam ben seni üzülüp, okşeşkelerini biremizip, Göz yaşların görüp tanmasın. Men yaratam seni appağım, Göz yaşların görüp tanmasın. Men yaratam seni appağım. Biz alğa taба atlıyбыз. Hem qabat sizning hürmetke Gülfiya Yakubovna yozgan qutlov xatın o'qib ketamiz. Bu yo'la Rahmatullinlar gailasi. Ferida opa ham Rushan abi, Qozon shaharidan qizlari Leysen, kuyovlari Ruslan, oniqlari Ameliya o'z tilaklarini yozganlar. 28 yil ilk bizning oilaga kelin bo'lib tushgan yosh ham motor qiz bugun o'zining go'zal bo'lgan 50 yoshlik yubileyin qarshilaydi. Bir o'ylab qarasang, onun yortidan ortiq g'umri bizning bilan birga o'zgan bit. Birinchi kundan olib bu Gülfiya biz kelin tug'il, aminim o'z bir tug'an qardoshima aylandi. Ulug' oilabizning ko'p sonli tug'an qardoshlarini jili qabul etib, ularni hurmatlab, har vaqt jili ko'ngil, oshiq shod yuz, siy to'li tabin bilan qarshilab quna gitdi. Distalagan yillar ishida Gülfiyaning motor xulqinda birgina da teskari sifatlar shog'ilmadi. Gailasi uchun o'lib o'chgan xotin ham bek yoqimli ani bo'laroq, ular uchun jon otib yashadi ham yashaydi u. Tirish, tiynoq, aqlli, sabr. Birgina da quyosh ostida o'rin izli turgan kishi tug'il u. Yaratgan turmush iqtashining keng jilkalari ortida nozlana bilgan motor xotin u. Bugun biz baribizda birga jiyilib, ona shunday oq ko'ngilli kishi bo'lgani uchun bizni yaqin etib ko'rib, gil yordam etirga oshiqqani uchun rahmat aytamiz. Oldada ko'pmi berilgan g'umrlarda da shulay motor aralashib yasharga yazsin. Fariting bilan gil birga ham birdan bo'lib, bolalaringizning baxtiga quvonib, topgan mollaringizni sog'likda bilab yasharga yozsin sizga. 50 yosh ul qutda ozda, 50 yosh ul olu yo'l. Turlisi bo'lgandir yo'lda, yo'llar jingil bo'lmaydi.
Ağır şaqta biрешмәдең, сынмадың, сығылмадың, тормышның давылларында аумадың, йығылмадың. 50 дибез, 50 бит ул бер түгәрәк сан гына. Ил уртасы дип әйтәләр 50дә булсаң гына. Ир уртасы ил тоткасы, кемлегеңне тор белеп. 50 яшь ул күптә түгел, бары 50 җыр кебек. Җырлыйк әйле әйдә дуслар, җыр күтәрә күңелне, җырлый-җырлый йөзне тутыр, яшә тагын 50-не. Бу теләкләргә кушылып, җырламый тынып булмый. Бүләккә Гөлфия апа кабат сезнең өчен матур җыр яңгырый, рәхәтләнеп тыңлагыз. Şıqqan tuğan gününgdə izgi tiləklər beyləmi bəllur көңелdə izgi tiləklər beyləmi bəllur көңелdə Qatlı bulsun tuğan günün ömür beyramin Şın көңелdən bulla gitəm güller beyləmin Сине құтыларға Ихласы тіләкләрін әйтіп жырларға Ихласы тіләкләрін әйтіп жырларға Қатылы болсын туған күнің өмір бәйрәмің Шын көңілден бүлә гитәм гүлләр бәйләмін Булып бу тормышта гөрләп яшәсин Синнән күреп башкаларда җиһан яшәрсин Синнән күреп башка